الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Allah subhanahu wa ta'alaga hamd sanalarimiz, payg'ambarimizga salovat shariflarimiz bo'lsaydi. Sabırlık turunda, ham sabır eti turunda ikinci dersimizni boshlaymiz. Sabır etuning fazilati, sabır etuning ma'nolari. İkinci dersimizni boshlaymiz sabırlık turunda. Ham alimlerin sözlerine göre iman indi iki ülüşke bölüne, bir ülüşü şükür eti bolsa, hem adam balası meşuşu rahat çağında şükür etesi, ağırlık kelgen çağında sabır etesi, bu indi meşuşu imanın ikinci ülüşü sabır etim. Hem sabırlık üç türlü bola, onun turunda söyleşe başlaganık, qabatlav yüzünden yoğadan da onu bir kat qarab çıgabız. Birincisi, gamel ibadet kılgan çağında sabırlık sırala. Гади гана мисал, менә бүгенге көндә безнең вакыт белән иртәнге намаз саат 2-дә, иртәнге име, төнне. Менә ястү намазын саат 9-да укысаң, ничек итеп 2-дә, саат 2-дә төнге намазга килергә? Сабырлык кирәк, күп сорала, сабырлык, чыдамлык, түземлек дип әйтәбез. Һәм башка гамәл гыйбадәтләребездә дә шулай. Бәлки кайбер кешегә һәм төрле кеше төрлечә сынала дип әйтелгән сүз мин еш кабатлыйм. Бәлки кешегә теге ураза тоту авыр. Ай буена инде аның өчен ул сынау. Мисал өчен эме? Кемдер малы белән сынала. Малы белән, байлыгы белән сынала җәмәгать. Анарга закат түләү авыр. Менә теге 10 миллионлап булганда 20 миллионлап, ләкин шуны түзеп, сабыр итеп, Аллаһ Тәгалә әмерен үтим дип, сабыр итеп бирә мисал өчен эме? Һәм шулай инде мисалга хаҗ китерсәң, хаҗ инде үзе бик зур гамәл гыйбадәт, анда тәнгә дә кагылышлы, малга да кагылышлы, һәм бая гына күп сабырлык сорала кешедән. Һәм шушы тагат гамәл гыйбадәттә сабыр итү эш башлаганча хәтле, гамәл гыйбадәткә керешкәнчә хәтле, анда инде ихласлы булып калу, ихласлыкта сабыр итү, ягъни чыдамлык күрсәтү, түземлек күрсәтү. Гамәл вакытында ул да булса инде шушы изге ниятеңне югалтмау, инде сосредоточенность, ягъни шушы Аллаһ өчен дип, Аллаһ ризалыгы өчен кылам дип инде уй фикер китмәү. Анарга да түземлек, сабырлык сорала. Чөнки кайбер вакыт теге кайбер вакыт ул даими рәвештә шайтан безне теге намаз вакытында инде хаслап теге фикерләрне бутый инде. Нинди генә теге күз алдына нәрсә генә килми, нинди генә фикер барлыкка килми. Эш мәсьәләсе, үй мәсьәләсе, теге машина мәсьәләсе һәм башка, һәм башка. Һәм соңгысы инде шушы сабырлык сорала гамәл гыйбадәтен тәмам булып име. Аны турында бөтен дөньяга теге кычкыртып йөрисе түгел. Мөмкин хәтле изге гамәл гыйбадәтеңне яшерәсе. Яшерәсе аны. Күрсәтәсе түгел. Белдертәсе түгел. Анда искәрмә буларак, менә ул теге изге гамәлне ачык рәвештә кылу хәерлерәкме, яисә яшереп кылу хәерлерәкме? Шәригатьтә әйтелгән яшереп кылу хәерлерәк. Чөнки монда инде теге рия кирү мәсьәләсе әзәя, то есть шайтанга юл тар булып кала инде. Синең гамәл гыйбадәтне бозарга. Ачык рәвештә кылган вакытта синең гамәл гыйбадәтенә әлбәттә нәрсә шайтан рияны кертергә тырыша, кеше өчен тырыш дип, кешегә күрсәтеп инде. Теге аның юлы киңрәк булып кала инде. Ләкин искәрмә рәвештә кайбер гамәл гыйбадәтләребезне шәригать үзе ачык рәвештә кылырга кушты, бу бер мәсьәлә. Һәм кайбер вакытта, кайбер вакыйгаларга күрә ачык рәвештә мисал күрсәтү йөзеннән теге подать хороший пример дип рөхсәт ителә. Анда да инде дөрес ният белән эшлисең. Әгәр шәригать безгә кушу, мәсәлән, җәмәгать намазны ирләргә бергә мәчеттә укуны име? Һәм син, менә мин анда җәмәгать намазына баргач, мәчеткә баргач, бөтенләй рәяланып бетәм, йөрмим әле өйдә укыйм дигән фикер үзе дә шайтана булып чыга инде. Көрәшәсе, нитәсе, тырышасы, үзенең ихласны төзәтәсе, Аллаһ ризалыгы өчен кыласы дип инде үзенең шушы теге ичендәге нәфис белән көрәш бара инде. То есть җәмәгать намазы ачык рәвештә гамәл гыйбадәт
сұралған синнән әгәр ул ачык икән, сорала икән ачык рәвештә, менә күренерлек нәрсә икән, үтисе. Шәриғат шулай кушты. Монда инде берничек тә каштырып булмый, берничек тә кашып та булмый. Син үз нәфесең белән көрәшкә каласың. Күпмәгә көрәшә аласың, шул хәтле әҗер савабын алачаксың. Ә инде хәерле мисал анда инде Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям бер хадисенә ката инде. Ман санна фил ислами суннатан хасана. Кем ислам дине бездә күркәм бер мисал күрсәтсә, бер изгелеккә, изге эшкәме, шунарга иярүчеләр була, шуны кабатлаучылар булса, шушы изгамәл гыйбадәтне башкаручылар булса, шунарга карап инде тегеләрнең дә әҗер саваплары монара килеп торыр икән. Менә ул изгелектә теге ашыгу, изгелектә ачык күркәм мисал булуы бу шәригатыбызда хуплы нәрсә, ләкин монда да инде үзем белән, инде нәфес белән көрәш шулай дәвам итәчәк риядан сакланыр өчен. Менә ул гамәл гыйбадәттә инде менә теге физик яктан да арганлык булырга мөмкин, сабыр итү соралаймы, һәм рухи яктан менә шушы үзенең нәфесен белән көрәшү, рияга каршы тору дигән нәрсәдә теге сабырлык, түземлек, чыдамлык күрсәтәсең. Һәм инде сабырлык һәр гамәл гыйбадәттә нинди генә гамәл гыйбадәт булмасын, таләп ителгән бер әйбер. Һәм гамәл гыйбадәте бер булырга мөмкин, әҗер савабы вакытына күрә төрлечә хисаплана, төрлечә бәяләнә. Менә ул тәһарәт алу мәсьәләсе. Алимнәр әйтәләр ки, менә син җәй көне тәһарәт аласыны эсседә. Шушы тәһарәт алган вакытта син бу тәһарәт алып ничек, нәфескә ничек ул? Рәхәт. Ул теге салкын су белән сиңа тәһарәт алу күңелгә ята. Ул гамәл гыйбадәт, һәм ул гамәл гыйбадәт синең күңелгә ятышлы булганга күрә әҗер савабы менә шул хәтле. Ләкин шул гамәл гыйбадәт, шушы суык су белән син кыш көне тәһарәтеңне алып кара, белә торып инде, менә шушы кыш көне инде бер кая бара алмыйсың, итә алмыйсың, суык су белән тәһарәт аласың. Нәфескә инде бу бик тә хуп нәрсә түгел. Авыр, теләге юк артык теге суыкта, салкын су белән теге тәһарәт алып ятуның. Анда инде син үзеңне сабыр иттереп име, нәфесеңне буйсындырып шушы шәригать таләбенә тәһарәт аласың. Әҗер савабы күпкә зуррак булачак менә. Һәм бу һәрбер мәсьәләгә шулай кайта инде. Менә кайбер кешегә бу гамәл гыйбадәт җиңелчә, аның савабы да шул хәтле. Башка кешесенә шул гамәл гыйбадәт бик авырдан бирелә, яисә авырдан бара, әҗер савабы күпкә артырылачак диелгән. Яңадан да хадис искә төшерәбез. Хадистә нәрсә дип әйтелгән? Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә, кемгә Кур'ан бирелде, һәм Кур'ан инде теге матур итеп укый, ул теге кирамул барара, ягъни шушы хөрмәтле язучы фәрештәләр белән бергә булыр. То есть аны тыңларга инде Аллаһ Тәгалә тарафыннан фәрештәләр килә икән. То есть Кур'ан укыган чагыбызда безнең янына фәрештәләр килә моны тыңларга, чөнки бу Аллаһ сүзе. Ә инде кемгә шушы Кур'ан уку авыр булса, һәм анарга шушы Кур'ан укыган вакытта теге авырлык белән бара икән, анарга савабы нәрсә дигән? 2 мәртәбә артыграк биреләчәк. То есть шушы гамәл гыйбадәт бер үк, ләкин кеше хәленә карап теге аның савабы да, әйтик мәсәлән, әҗер савабы да төрлечә булырга мөмкин. Шул ук җәмәгать намазы без бер сафта басып торабыз бар бездә. Аллаһ Тәгалә каршында. Ләкин Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям хадисендә нәрсә дип әйтелгән? Бәлки намаз укучы шушы намазыңның нәрсә әҗер савабын яртысын алып китә. Яғни яртысы юкка чыкты. Яисә теге 4-тән 1 өлеш, 6-дан 1 өлеш, 3-тән 1 өлеш дип инде хадистә әйтелгәнчә, тулайым рәвештә кайбер кеше теге әҗер савабы алып китә алмый. Чөнки уй фикере килде, ихтибарсыз кылды һәм инде тиешенчә җиренә җиткереп укымады. Менә ул барсы да сабырлыкка кайта, чыдамлыкка, түземлеккә. То есть ничек кенә булмасын, гамәл гыйбадәттә сорала торган нәрсә. Һәм монда без бер аят укыйбыз, китерәбез Рa'д сүрәсе 22-нче аят. Бу сабыр итү бит инде гамәл гыйбадәттә Аллаһ ризалыгы өчен. Аллаһ ризалыгына гамәл гыйбадәтем белән ирешер өчен синнән сабырлык сорала.
Димәк, бу сабырлыгында Аллаһ ризалыгына ирешер өчен бирелгән бер мөмкинчелек. Аллаһ Тәгалә әйтә: "Валлазина сабару ibtigha'a ваджхи раббихим", һәм кайсылары сабыр иттеләр Раббыларының ризалыгын өмет итеп. Ва aqамус сала, һәм намазларны торгыздылар ди. Ва анфaqu мимма разакнахум сирра ва алания. Алар ашыкты яшен рәвештә үз малларыннан садака бирәләр, нафил садакалар. Ва ядрауна бил хасанати sayya, һәм үзен бер ялгышлык белән бер начарлык гөнаһы килеп чыкса, аны изгелеге белән каплыйлар. Артыннан ук изгелек гамәл гыйбадат кылалар ди. Улайка лахум уқбаддар. Менә буларга динәсә, кыямәт көнендә ахирәттә күркәм йорт, күркәм яшәү урыны булачак, ягъни җәннәт булачак. Ягъни җәннәт вәгъдә ителде, шушы сабырлык, намаз, садака бирү һәм гөнаһлы эштән соң изгелек кылу белән. Шуның белән алар ирештеләр Аллаһ Субханаһу ва Тааля җәннәтенә. Һәм яңадан бер аятында Аллаһ Субханаһу ва Тааля безгә әйтә: "Васбир нафсака ма'ал ладин yad'ун раббахум бил гадати вал аши юридуна ваджха". Ягъни Каф сүрәсе 28-нче аятын. Аллаһ Тәгалә пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейһи ва саллямга буйра, һәм бу буйрык һәрбер безгә булып кайта инде. Һәм нәфесеңне сабыр иттер ди. Ягъни сабырлат ди. Сабырлы булсын нәфесең белән сабыр ит. Үз Раббыларына кич белән һәм иртә белән һәм кич белән дуга кылучылар белән бергә сабыр ит ди. Менә дуга кылучылар бар. Дуга кылучылар инде Раббыларына иртә белән һәм кич белән дуга кылырлар ди. Шулар белән бергә бул, алардан аерылма, сабыр ит. Аллаһ Субханаһу ва Тааля ризалыгын өмет итеп. Ягъни дуга кылучылар инде бу, ягъни намаздагы килгән дугалар иртә белән, кич белән мәсәлән зикрләр бар, иртә белән, кич белән дугалар бар, һәм иртә белән, кич белән укыла торган намазлар бар. Ягъни менә шушылар белән, менә шушы мәчеттә йөрергә миңа авыр, җәмәгать белән намаз укырга миңа авыр, шидамлыгым, сабырлыгым җитми дип, бер үк телгә чыгарма, бирмә ул, теге шайтанга җай бирмә. Сабыр итеп, дәвам ит. Ягъни шушы җәмәгать белән бергә бул, җәмәгатьтән аерылма дигән бер аят бар. Ул да булса, шушы Каф сүрәсе 28-нче аят. Һәм шулай ук әйтеп киткәнек, сабырлыкның икенче төре ул да булса, гөнаһлардан һәм харам булган әйберләрдән үз нәфесен тыю, шушы тыйган чагында сабыр итүе. Һәм инде шушы сабырлык нихәтле авыр булып кала кешегә, нихәтле авыр булып кала. Әгәр гөнаһысы җиңел булса, ягъни доступны булса, һәм шушы гөнаһка адәм баласының нәфесе бик тартыла торган булып калса. Без аның турында инде шуның белән дәресне тәмамлаган идек. Нихәтле шәһвәте ишендә кеше утырса, шушы гөнаһка таба, һәм бу гөнаһ нихәтле кылырга җиңел булса, шуның хәтле сабырлыгы авырая икән. Чөнки кешегә моны эшләргә, менә, теләге дә бар. Эшләп куярга җиңел әле ул. Югыйсә, шунарга күрә дә, шушы ике зур гөнаһлар, теге урыннары дип әйтәбез, ягъни чыгынаклары дип әйтәбез. Теге гөнаһ эшләргә теләге зур, һәм аны эшләргә бик җиңел. Шушы тел гөнаһысы һәм шулай шушы ят, шушы гаврат булган җирләрнең гөнаһысы инде. Инде тел гөнаһысы ул гайбәт дисәң, инде ят җирләрнең гөнаһысы, гаврат җирләрнең гөнаһысы инде зина. Һәм менә шушы әйбер Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям нәрсә дип әйтте? Кем миңа шушыларны сакларга вәгъдә бирсә, бер хадисендә килә бит инде. Бер хадисендә ки, шушы үзен шушы авызны тыя белсә инде, үзен ят җиреңне тыя белсә, шуларны саклыйм дип вәгъдәне тотса, инде үзен яшәгән тормышында мин анарга җәннәтнең уртасын вәгъдә итәм дип Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям. Ягъни үзен шәһвәтләреңне, ягъни шушы тартыла белә торып, мөмкинчелеге җай була торып, үзен Аллаһ ризалыгы өчен шуларны тыю, сабыр иттерү нәфесеңне, бу сине инде җәннәткә алып бара торган юл булып санарыла. Анда сабырлык бик күп баягына кирәк. Менә Юсуф алейһиссалам мисал итеп китерелә. Һәм инде шулай әйтелде бит инде, җәһәннәмгә адәм балаларын иң күп алып бара торган нәрсә ул, нәрсә шушы
телем белән әйтелгән гынахысы һәм ят җире белән эшләнгән гынахысы. Һәм иң мәшһүр хадисләрдән берсе булып тора инде, аны еш китерелә шулай ук Муаз ибн Җабал. Муаз ибн Җабал пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва шушыны саклады. Муаз ибн Җабал моны ишеткәч, пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва аптырап китә. Ният тел белән әйткәне сәбәпле кеше җәһәннәмгә атылачакмыни, алып барылачак. Я Муаз ди, теге сәкаләткә умма теге әнин сенсез калмасын теге, ягъни югалмасын инде. Шундый теге Пәйгамбәр саллаллаһу шундый әйтелгән сүз бер выражение арабский инде, араб телендә инде. Ничек кенә әле дигән мәгънәдә. Ничек кенә дигән мәгънәдә. Ничек кенә булмасын әле. Менә шуның белән ди нәрсә адәм баласы иң зур гынахлар җиеп җәһәннәмгә ыргытыла булып кала инде. Ягъни адәм баласы үзенең шушы телне тыймаса. Һәм шулай безнең әйтелгән инде хадисләрдән Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бит инде, кем иман китерде Аллаһка һәм ахират көненә, нәрсә ди? Хәерле, яхшы сүз әйтсен, яисә дәшмичә торсын. Дәшмичә торсын. Һәм хикмәт булып тора нәрсә? Менә безнең арабызда теге кеше сөйләшмәсә, күбрәк тыңлап торса, без бу кешене нәрсә дип саныйбыз? Бик акыллы кеше бу. Кара нинди теге. Артыгын дәшми, артыгын итмә. Бик акыллы вид белән теге күнеш белән йөри. Берәр нәрсә сөйләп башласа, нәрсә? Юк икән. Анда акыллы кеше түгел икән бу. Шунда ук теге акыллы сүздә күренә инде. Теге акыллы дип безнең каршыбызда хөрмәтле булып йөрде ул, пока сүз дәшкәнче инде. Һәм яңадан да гарәпләрнең бер әйтем сүзе бар. Теге дәшмичә торды теге гомер буена. Но бер дәште, күфрлек белән дәште. Кай бер вакыт шулай да килеп чыга. Кеше үзен тотып тора, дәшмичә тора инде. Әйе, сабыр итеп мәсәлән, яисә тагын бер нидер мәгънәләр белән, сәбәпләр белән артык сүз әйтми, артык сүз дәшми, сөйләми. Ләкин көтмәгәндә күфрлек хәтле теге авыр сүз әйтеп калдырып китү бар. Менә шундый нәрсәдә, ягъни адәм баласы теге ялгышмасын, теге үзенең шушы әҗер савапларын харап итмәсен, юкка чыгармасын бер сүз белән. Һәм шулай яңадан бер хадистә инде әгәр тел гөнаһысы дип әйтсәм вакытта, кай бер вакыт кеше шундый бер сүз әйтергә мөмкин. Үзе игътибар итмичә Аллаһ Тәгалә каршына шул хәтле улы, биек, менә шундый авыр бер сүз савап ягына, ниме? Аны җәннәткә алып бара торган сүз булып калды бу. Адәм баласы игътибар итми. Тик җиңелчә генә әйтте Аллаһ Тәгалә каршында бик авыр саваплы әҗер саваплы. Һәм киресенчә, кай бер вакыт адәм баласы теге сүзгә игътибар итмичә бер сүз әйтеп калдыра, үзенең каршында теге юк кына инде. Сүз юк кына сүз инде. Аллаһ Тәгалә каршында нәрсә бик авыр гөнаһлы сүз булып, инде җәһәннәмгә алып бара торган сүзләрдән булып кала инде. Һәм менә шунда менә монарга сабыр итә белү. Менә бу өчен сабырлык инде. Инде хаслап безнең арада дип әйтик инде. Менә гайбәт киң таралган нәрсә, гайбәт сатуймы? Аллаһ сакласын теге зина, фахишалык дигән әйберләр киң таралган нәрсәләр инде. Ул бүгенге көндә әхлакның яты югалып барганга күрә инде. Ул кешедә менә особенно яшьләрне бит инде теге интернет тәрбияләп бара бит инде. Менә шушы теге әйтәбез һаман западный ценностьлар белән, кыйммәтләр белән теге һаман яшьләребезне аздырып баралар. Алар сәбәплеме? Алар сәбәпле. Яшьләрнең теге зина кылу, яисә мәсәлән теге бергә кочаклашып йөрү, һәм башка мәшһүррәк агалышлы нәрсәләр теге ят әйбер түгел икән. Әйе. Теге анхатлы гөнаһлы әйбер түгел икән, бик җиңел дигән әйберләр булып калды. Ягъни шунарга күрә дә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтте бит инде. Ни заман теге кешеләр һәлак булалар. Ягъни менә действительно һәлак ителүенә хакы бар. Шушы җәмгыятьнең, яисә шушы кешеләрнең яшәеш җирлегендә кайчан теге шушындый гөнаһлар күбәя башлый инде. Һәм Мәрьям сүрәсе 59-нчы аятында Аллаһ субханаһу ва тааля моның турында кисәтә. Ул тәрбиягә кайта һәм киләчәк нәселләрне, киләчәк шушы нәселләребезне, ягъни балаларыбызны, онукларыбызны
нык итеп тәрбияләргә кирәк. Ислам тәрбиясен нык итеп бирергә кирәк. Даже нык та түгел, каты итеп бирәсе, әйбәтләп бирәсе, җиренә җиткереп бирәсе. Менә мәктәптә тырышып йөриләр бит инде, уку балам дип инде. Менә монда да тәрбия дигән әйбер булмаса, ул вакытта шушы Мәрьям сүрәсендә 59-нчы аятка туры килмәгәе, Алла сакласын. Бу аятта нәрсә әйтелгән? فَخَلَفَ مِنْ بَعْدِهِمْ خَلْفٌ. Менә шушы җәмгыять кешеләрнең бер кабиләсе, бер җирлектә яшәбеме, диндар булып, үзләрен дин яхшы тоттылар, диндә булдылар, намазларын тоттылар инде, пәйгамбәрнең сүзен тыңладылар, башка гамәл-гыйбадәтне кылдылар. Ләкин киләсе нәсел турында кайгырмыйча, балаларга тиешле тәрбия бирмичә, алардан соң шушы киләсе буынды бөтенләй икенче булып килеп, адаус-сала, намазны зыя иттеләр, намазны югалттылар. Намазны кылмый торган бер тукым нәсел килде, поколение килде уже. Ваттабау шахават, һәм шахватләргә иярә торган бер поколение үсте, һәм шушы поколение намаз укымый, шахватләргә ияреп йөри, фасауфа ялкауна гайя, Аллаһ Тәгалә әйтә. Менә булар тәмамән җәһәннәмгә кирип китәчәк нәрсә, бер поколение, бер нәселдә кешеләрнең сахиблары ниләр дип инде. Күз алдына китерегез. Менә бүгенге көндә намаз бит ул нинди терәк ул? Намаз ул безнең шушы дин терәге булып тора. Что за такой терәк ул, әйме? Ул терәк белән без шушы шахватларга каршы торырга үзебезгә бер корал. Тотынасың да шушы намазга, инде шахватлардан сабыр итеп түзеп торасың. Әгәр намаз терәк булмаса, әйме? Терәге юк, шахватка иярү бик җиңел. Ә шахват артында шайтан. Ә хадистә нәрсә дилгән? Җәһәннәм нәрсә белән шулап алынды? Шахватлар белән. Менә кеше шунарга батып шумып йөри икән, бер вакыт әле күзе ачылмас, туман китәр, адәм баласы җәһәннәмдә. Һәм җәннәт турында да әйтте нәрсә ди? Нәрсә белән шулап алынды? Нәрсә әйтелгән дә хадистә? Bil-мәкәрих, yani авырлыклар белән, сынаулар белән. Yani сынаулар артында, әгәр кеше сабыр итә белсә, авырлыклар артында, әгәр шушы авырлыкларны дөрес итеп күтәрсә, сабыр итеп, җәннәт көтә икән. Yani шушы нәрсәләрнең томаны китәр дә, һәм синең шушы кайсы урынга килеп җиткәнсең ачыкланып китә икән. Ләкин монарчы хәтле әле түзәп сабыр итү сорала. Һәм Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә Араф сүрәсендә 179-нчы аятта безне кисәтә. وَلَقَدْ ذَرَأْنَا لِجَهَنَّمَ كَثِيرًا مِنَ الْجِنِّ وَالْإِنسِ. Шушы җәһәннәмгә бик күп кешеләрне һәм күп җиннәрне әзерләдек ди. Yani кешеләр арасында да, җиннәр арасында да шушы күферлеккә, шушы гөнаһларга, харам булган әйберләргә, шушы шахватларга иярүчеләр күп булыр, һәм булар нәрсә ди? Шушы җәһәннәмгә кирип китәчәкләр, җәһәннәм әһелләре булачаклар. Һәм Аллаһ Тәгалә аларны сыйфатлый. Нинди сыйфатларга ия булар? Безгә мусламаннарга шушы Аллаһ Тәгалә изге китабы ингән мөэминнәргә, мусламанларга булардан булмас өчен. Лахум кулубун ла яфкахуна биха. Аларның йөрәкләре бар ди. Йөрәкләре белән аңламаслар. Yani Аллаһның сүзен, шушы динен аңламаслар ди. Моны айрым тәфсиргә бик кызык мәгънә. Акыл диелмәгән мисал өчен, Аллаһ Тәгалә акыл турында тоже әйтеп китә. Аятлары бар. Ләкин монда нәрсә диелгән? Йөрәкләре белән аңламаслар ди. Валахум а'юнун ла юбсируна биха. Аларның күзләре бар. Күзләре була торып күрмәсләр, хаклыкны күрмәсләр. Yani хаклыкны аңламаслар, хак күзләре була торып, хаклыкны күрә торып, хаклыкны кабул итмәсләр ди, күрмәсләр ди. Валахум аданун ла ясмауна биха. Аларның кулаклары була торып, шушы кулаклары белән хаклыкны ишетмәсләр. Хаклык ишетелә, ул аларга ишетелмәс кебек булып кала.
Нәха мисалын китерәмен. Улайка кал ан'ам. Булар инде хайван кебек ди. Бәл хум адал. Бәлки хайваннардан да түбән дәрәҗә буларак булар тагы да адашканрак дәрәҗәдә ди. Ягъни хайваннарның да бу, әйтик мәсәлән, ишетү, күрү сыйфатлары бар, йөрәкләре дә бар дигән сымак, ләкин йөрәкләре белән инде булар да аңлау мөмкин түгел, хайваннарга моны сәләт бирелмәгән инде. Ләкин адәм баласында моның хәтле җай була торып, хаклыкны кабул итәргә, булар тагын да түбән дәрәҗәгә төшәләр. Улайка хумул гафилун. Булар инде тәмамән гафләт ишендә. То есть беспечность. Булар ихтибарсыз гафләт ишендә. Менә күз алдына китерегез җәмәгать. Азан әйтелә, азан ишетелә менә бүгенге көндәме? Мәчетләребездән 5 вакыт намазга дип азан ишетелә. Мусульман кеше өчен нәрсә ул? Моны ишетсә, колагы бар бит, мисал өчен, әме? Шукрак булмаса. Бу нәрсә дигән сүз? Мисал өчен, мин азан ишетсәм, нәрсә дигән сүз? Чакыру. Азан. Җитешсәм инде теге мәчеткә барам, җитешмәсәм, ким дигәндә, корал намаз вакыты кирде икән. Субханаллах. Хәзер менә аерымча теге эш кузу, теге башланды җәйге эшләреме? Азан ишетелә, субханаллах, көрәкне ташлыйсы, җир пока туктап торсын, бәрәңге, как говорится, бер кая качмас, әйдәл икенде намазны укып чыгы әле. Дигән чакыру бу. Ләкин башка кешегә нәрсә ул? Берни түгел, фон. Теге какой-то просто матур гына фон. Нидер бер матур теге көй кебек теге ишетелергә мөмкин. Һәм шулай мисал өчен җәмәгать музыка мәсьәләсе. Менә бүгенге көндә ул музыка инде көйләр дип әйтәбез, төрлесе бар инде. Аны кайберләре теге Аллам сакласын, теге тяжелый рок, әллә инде теге шайтан ниләре, нидер бер кытырткыч инде теге менә узып барганда әйме. Менә шәһәрдә кеше монда аны ишеткәнгә күрә, ул анарга как теге просто фон кебек булып ишетелә. Көн саен ишетмәсәм моны, әйме. Ләкин теге аңлау булган кешегә инде ул теге авыр булып кала күңелгә. Теге күңелгә авыр кала ул. Менә Кур'ан Кәрим җиңел керә. Теге мондай төр рәвештә булганнары күңелгә авыр булып кала. Аның даже бер эксперимент ясаганнар мусульманнар икән Европада, әйме. Теге берде ислам дине белән таныш булмаган, Кур'ан аятлары ишетмәгән кеше каршында кибеттәме кадәр Кур'ан куялар да просто теге как фон бара инде. Кеше керә кибеткә, нәрсә сатып ала. Тылный, там бер тылный, нәрсәле бу дип теге аптырап китә әле. Кайберсе аптырый, кайберсен сорыйлар, бу нәрсә микән? Мен сез ишетәсез. Ишетәм дип. Бик теге күңелгә шундый теге приятный, теге рәхәт, шундый җанга теге шундый җиңел булган бер көйме, нәрсә микән бу дип. Теге кеше сорый башлый, действительно кызыксынып, әйме. Ягъни Кур'ан укыганы башка төрле нәрсә ул. Менә мондай Аллаһ Тәгалә безгә мөмкинчелек була торып, фитри иман җан бирә була торып инде, әгәр кеше инде хаклыкны ишетмәсә, күрмәсә, аңламаса, нәрсә була инде бу? Менә Аллаһ Субханаху ва Тәгалә шулардан инде сакланыгыз, шулардан булмагыз. Гафләт, ягъни гафиллеккә төшкән беспеченлардан булмагыз. Гафиллек инде ул бик куркыныч нәрсә. Теге кеше бәлки хаклыкны да белергә мөмкин. Ләкин хаклыкка битараф. Гафиллек инде татарча мәгънәсе инде битараф булып кала инде. Ягъни азан ишетә, намазга бармый. Бу битарафлык. Ураза вакыты кирде, ураза турында монда да сөйлиләр, телевизорда да, моннан да бу инде ураза яхшы нәрсә инде битараф. Әйдәгез бераз ярдәм итешик, мәсәлән, мәчет салуга, мәсәлән, бер фаҗига булды, бу кешегә ярдәм итешик. Бу кеше булайды битараф. Менә шушы битараф күңел тәрбиясен алмаска иде. Чөнки бүгенге көндә кызганычка каршы шайтан гаскәре дип әйтәбез инде, анысы башка нәрсә түгел, әйме. Безне бүтән нинди ресурслар бар, интернетме, телевидение башкамы, бездән битараф, теге биоробот ясарга маташалар. Аны ин авыр нәрсә. Нинди генә гүнах эшләнсә безне каршыбызда, без нәрсә? Битараф, безгә кагылмый бит ул. Ну что? Мондай инде күргәнебез бар инде, беренче тапкыр түгел дигән. Ул мондай битарафлык булып калсак, инде без ул вакытта җәмгыятьте белән бөтенебез һәлак булабыз.
Һәм инде шулай ук иң зур сабырлыкның өченче бер өлеше инде ул да булса сынауларга кагылышлы. Шушы авырлык килгән чагында, инде сынаулар килгән чагында. Иң беренче сынаулар һәм авырлыклар дип әйткән вакытта, теге знак равно надо провести Аллаһ Тәгаләнең тәкъдире белән. Ягъни бу мәсьәлә кайта нәрсәгә җәмәгать? Монда сабырлык кашан булачак һәм кашан шушы сабырлыкка син сабырлы булып каласың име? Кашан? Әгәр шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә дөрес итеп иман китерсәң. Без иман китердек 6 иман шартына. Шушы 6 иман шартлары арасында берсе ва кадарихи шаррихи ва хайрихи мин Аллаһ дип инде. Һәм Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә, ягъни язмышына, тормышы инде язылган, һәм шушы язылган тормышыбызда һәр берсенең шушы бер сынау аша узачак, бер авырлык аша узачак, нир бер югалтулар булачак. Инде яхшысы да, яманы да Аллаһ Тәгалә тарафыннан киләчәк икән дип тануы. Һәм монда инде шушы авырлыклар дип әйтегене сынаулар кайсылар тәкъдир дип әйткән вакытта кеше кайсыларын үзе сайламады. Ягъни үзе гаепле түгел. Ягъни үзенең гаепле сәбәп гаепле булу сәбәпле килгән мәсәлән сынаулар булырга мөмкин. Бу инде җәзасы килә моның. Ягъни менә кеше берәр теге җинаять эшләде, җинаять артында җәзасы бар. Аллаһ Тәгалә каршында кем әйтмәкче провинился, берәр гаебен килеп чыксаймы, аны җәзасы булачак. Аны да сабыр итәсе. Ләкин монда инде ул бер мәсьәлә. Бу монда син кеше әйтергә мөмкин бит. Мин бит гаепле түгел. Минем бер гаебем юк. Кайчан кеше аны что провинился, ул җәзасын күтәрә ала. Провинился? Гаебем бармы? Әйе. Ну инде менә. Инде хәзер менә штрафны түлисе. Менә гаилар бит кайбырак туктата бит инде. Гаебне бит инде анлыйбыз инде теге. Кайш такмаган. Нәрсә монда алдап ятыргамыни? Менә Аллаһның рәхмәте белән элегрәк теге ничек дип әйтим инде, дөрес булса төзәтерсез. Ничек кенә булмасын теге, юк, мин эшләмәдем, мин нитмәдем, син видеокамера юк, син нитә алмыйсың, доказать не можешь тегеләй бай, ничек кенә булса да кашырга. Менә бүгенге көндә теге как бы совесть бармы дигән сымак теге гаебем бар, штраф, ярар. Ансы бер мәсьәлә. Ягъни синең шушы Аллаһ Тәгалә тарафыннан теге берәр авырлык килүе, әгәр аны ни сәбәпле килгәнен аңласаң, гаебен булса, ул бер күтәрәсең, аны икенче төрләре күтәрәсең. Ләкин иң авырысы нәрсә ул? Бер гаебен булмыйча, Аллаһ Тәгалә сине сыната. Һәм шунда адәм баласы күп вакытта әйтә, нишеп менә шушы бит монарга килмәде ул, Нишеп моны башына килмәде? Менә монарга тиеш иде ул. Менә шундый начар кеше, менә шундый теге тискәре кеше, Шул хәтле кешегә рәнҗитте, шул хәтле гөнаһ эшләр эшләп йөр. Юк, малай, рәхәттә бит бу. Бер ни тими монарга. Моны бер гаепсез кешегә теге күп вакытта әйтәләр, ниләрдә төрле сугышлар кайбер вакыт чыккалыймы? Балалар үлә, яисә мәсәлән теге очкыч самолет килеп төшә, инде анда бер гаебе юк. Безгә шушы претензия белән киләләр кешеләр. Һәм Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә претензия белән. Бу шундый запрос на претензию, что нишләп соң Аллаһ Тәгалә менә буларны бер гаепсезгә теге ниткән, битерде. Менә ул сабый баланың нинди гөнаһысы бар инде дип, Я минем нинди гаебем бар иде, мин бер нәрсә эшләмәдем хәтле. Нишләп шулай сынау килде соң мин башыма, Менә без претензия белән Аллаһ Тәгаләгә карата бер ничек нитә алмыйбыз. Аллаһ Тәгалә Раббыбыз. Син нәрсә дигән сүз? Ягъни Аллаһ Тәгалә Раббың икәнен танып бетермәдең дигән сүз. Яисә мәсәлән син Аллаһ Тәгалә безнең Раббыбыз тануың бик зәгыйфь дәрәҗәдә. Рабб дигән сүз инде ул тулайым хуҗа. Ягъни тулайым патша, мәлик. Ләсә нәрсә эшли Аллаһ Тәгалә. Ләкин шунда ук анларга кирәк. Аллаһ Тәгалә теләсә нәрсә эшләү мөмкин, ләкин Аллаһ Тәгалә бер кемгә зулм итми. Бер кемгә рәнҗитми, бер кемне рәнҗитми. Аллаһ Субханаху ва Тәгалә хаким,
Хаким дип, хикмәт иясе, мудр дип әйтәбез. Аллаһ Тәала алим, Аллаһ Тәала гыйлем иясе. Менә әз генә ул нәрсәне анлар өчен җәмәгать Каһф сүрәсен укырга кирәк. Каһф сүрәсендә бер зур кисса бар. Ул да булса Муса алейхиссалам кем белән очраша? Хызыр белән очраша, әме? Хидр диләр, Хызыр диләр инде. Яни кайбер галимнәр әйтәләр, бу изге кеше, Аллаһ Тәала анарга шундый яшен гыйлемләр ачып җибәрәме? Кайберләр әйтәләр, бу үзе пәйгамбер булган, ничек кенә була карамастан Муса алейхиссаламны шушы Аллаһ Тәала тәкъдире турыдан ан хатлы гыйлем ачылмаган иде. Һәм шунарга күрә аның коты чыга. Муса алейхиссалам, син нәрсә эшлисең? Син нишәп теге көймәне тиштең син? Нишәп кемеше ава торган стенаны безгә теге ашарга, эчәргә, кунарга урын да бирмәделәр. Син буларга кемеше хөрмәт күрсәтеп теге стена төзәтеп ятасың. Нишәп ул баланы үтердең синеме? Ул бит авыр нәрсә. Теге бит инде гаибе юк кебек моның. Һәрберсенең аңлатмасы бар икән. Һәрберсенең аңлатмасы бар икән. Ләкин шушы кешегә инде әйтик, нәрсә дип әйтәбез? Мисал өчен инде кешелек дөньясы арасында бәлки бердән бер ул. Хәйдерме? Бердән бер кайсысына Аллаһ Тәала үзенең бер тәкъдир мәсьәләсен ачыклап име, шушы яадан да тагын да яманрак нәрсә булмасын өчен теге вакытында төзәтеп куясы буларны, вакытында буларны нәрсә туктатасы Аллаһ Тәала тарафыннан менә шундый кешене җибәрә, һәм Муса алейхиссаламны аңламый, һәм без дә аңламабыз, һәм аңламыйбыз Аллаһ Тәаланың тәкъдирен. Шуның өчен Аллаһ Тәаланың тәкъдире нәрсә дип әйтелгән? Аллаһ Тәаланың сыры. Син Аллаһ Тәаланың сырына кире алмыйсың. Берничек тә. Кемдә кем шушы Аллаһ Тәаланың тәкъдирен белергә, менә иртәгә нәрсә була микән? Юрап караса, гадалкаларга китсә, пророчить итсә, мәсәлән, прорицательгә йөри башласа, бу нәрсә дигән сүз? Көфрлек. Көфрлек. Ин ким дәрәҗәсе, әгәр иманда калсаңмы? Иманда калсаң, 40 көнлек нәрсә? Намаз укыма дигән сүз түгел, ләкин савабы юк. Башка бер хадистә Пәйгамбәрбез Мөхәммәд саллаллаһу алейһи миңа ингән нәрсәгә көфрлек кылды бу кеше. Яни Кур'ан Кәрим ине аңлата ничек нәрсә икәнме? Бу юк инде түзә алмыйча, иртәгә ничек була микән? Киләчәген беләсе килә. Шушы киләчәген белсә инде, имеш как будто бу инде үзенең тормышын рәткә китерә. Юк шул. Бер адым ичендә адәм баласының хәле үзгәрергә мөмкин. Бер адым ичендә. Менә чыкты да, уңга матладымы, сулга матлады. Бүгенге көндә кеше менә уйланса, фикерләсә, үзенең тормышы, язмышы турында без менә Аллаһ Тәаланың рәхмәте ни хәтле киң. Шунда гына аңлайны син. Шунара күрә дә Аллаһ Тәгаләгә тәкъдирен, Аллаһ Тәаланың тәкъдиренә яисә Аллаһка зорлану белән, шундый претензия белән мөрәҗәгать итү инде. Бу инде теге әдәпсезлек һәм инде шулай нәрсә дип әйтәбез? Раббыбыз кем икәнлеген аңлап бетермәүчелек. Аллаһ Субханаху ва Тәала турында, яни гыйлем юк дигән дәрәҗәдә. Яни Аллаһ Тәала исем сыйфатларны аңламады бу. Аллаһ Тәала Әлхәмдүлиллаһи Раббил аламин дип аят индергән вакытта, шушы бәндә укы, гел укы, намаз сайын, рикат сайын укыймы? Хәмд сәна галәмләрнең Раббысы, галәмләрнең Раббысы булган Аллаһка хәмд сәна булсын дип, мактау булсын дип дигән аятны аңламадың, төшенмәдең. Аллаһка үзенең тәкъдире язмышына теге мөрәҗәгать итеп, я Раббым, шушындый авырлык килдеме, ярдәм ит дип теге зар, мунсуланып килүе дөрес нәрсә. Ләкин тәкъдиргә каршы чыгу, Аллаһка теге Аллаһ өстеннән зарлану, ул нәрсә? Ул теге инде шушы тәкъдиргә риза булмау. Шунара күрә дә галимнәр әйттеләр, менә теге авырлык килсәме, кешенең 4 дәрәҗә ни буенча бара, менә шуны кабул итүе. Инде в 0 дигәне теге әл-җаза. Теге кеше нәрсә? Отчаяние, ропот, кеше зарлана, кеше риза түгел дигән нәрсәдән мусульман кеше нәрсә ираклашырга тиеш. Аннан өстенрәк бер дәрәҗә инде сабыр итү. Ләкин сабыр итү нәрсә? Үзене тотып калу. Менә ачуын чыга, инде сүз әйтәсе килә,
Бер нәрсә эшлисең килә, бер теге нитеп инде шушы Аллаһ Тәгаләнең тәкъдиренә, әйме? Теге үзең бер күрсәтәсең килә үзеңне, сабыр итәсең. Бәлки күңелең белән син риза түгел, ләкин син сабыр итәсең. Кайбер вакыт кеше сабыр итә, ләкин күңеле кайный монын. Күңеле кайный, риза түгел. Һәм бу нормально. Бу нормальное явление. Чөнки без нәрсә инде шайтан белән сыналабыз, нәфес белән сыналабыз. Нишәтәсең инде. Кешенең шундый сабырлык итә, сабыр итүен итә, ләкин күңел белән мин риза түгел дигән нәрсә бар. Аннан да югарык дәрәҗә риза. Ягъни теге сабыр гына түгел, я Раббым, син мине сынаттың, мин монарга риза күңелем белән. То есть югалтуымна да риза, ягъни йөрәгем белән кабул итә белүең шуны, теге бу зур нәрсә. Һәрбер кешегә бирелмәгән һәм һәрбер кешедән бу нәрсә соралмый. Бу югары дәрәҗәләр. Ягъни шушы авырлык сынаулар килгән вакытта югары дәрәҗәдәге әйтик мәсәлән баскычлар, мөэмин мөселман кешенең иман баскычлары. Һәм иң югарысы шөкер итә. Аллаһ Тәгаләне сыната, Аллаһ Тәгаләне мәхрүм итә, Аллаһ Тәгалә аны булган бәла каза белән теге сынауларын биреп тора, бу нишли? Я Раббым, сиңа шөкерләр булсын. Шөкер итә. Менә без андый дәрәҗәгә барып җитү алырлык дәрәҗәдә микән? Вача анларлык дәрәҗәдә микән, юк микән? Бу теге аның мисалын да китерүе, бәлки кайбер вакыт авыр булырга мөмкин. Ләкин теге Аллаһ белән яшәгән йөрәк мондый дәрәҗәдә була ала. Мисал өчен, мәсәлән, тайгала кыйма. Шундый була бит көз көне вакытлар әзгәнтә катыртып ала. Чыктың син үзең өйнән, әйме? Юлдан барасың, шадыт итеп килеп төштең. Нәрсә дип әйтәбез? Фильмда кебек. Син беренче кеш нәрсә ди? Шайтанны искә төшерәме? Шайтанны искә төшерәбез. Я теге Аллам сакласын сүгенү сүзе чыга инде. Менә шундый нәрсә инде. Монда нәрсә? Ризалык һәм шунда шөкер. Алхамдулилlah, Аллаһка шөкерләр. Я Раббым, хәмсәнәр булсын, сиңа мактау булсын. Мине калдырмады, мине онытмадың. Һәм мактау була кашан? Кашан син Аллаһ Тәгаләнең менә шушы сынау артында хикмәтен күрәсең. Әгәр хикмәтен күрә белсәң, шушы сынау артында, инде ул вакытта нәрсә? Шөкер итүче бәндә буласың. Аны бит күрүе дә җиңел генә түгел. Анда инде маңгай күзе ярдәм итә алмый. Күңел күзе ачылырга тиеш адәм баласы өчен. Күңел күзе ачылса, ул вакытта була. Менә шунда егылган вакытта нәрсә? Барган үзең ниятләгән эшенә барып җитә алмыйсың. Булды, аяк авырта, мәсәлән, теге аркаң авыртып тора, ягыдан өйнә кирип китәсең. Һәм шуннан теге нәрсә уй, иң беренче уй, бәлки анда бару менә нәрсә хәерле булмагандыр. Син бит әле белмисең ничек теге. Бәлки анда нәрсә булмады теге. Без бит инде кайбер кеше сразу мисаллар китерә. Ул көнне кеше анда җыелдылар, әллә нәрсә булды, Аллам сакласын, теге барасы түгел иде, Аллаһка шөкер, что бармады, самолетка соңга калды, чөнки самолет килеп төште. Алай гелек булмый бит ул. Бәлки моның артында башка бер нәрсә бар, теге күренмәслек нәрсәләр дә булырга мөмкин. Әйе, кеше аннары шатланып кала. Алхамдулилlah, шушы нәрсә самолетка теге утырмады микән? Аллаһның рәхмәте белән шушы самолет, Аллам сакласын, теге бөтен кеше белән һәлак булдылар инде. Ләкин бу кеше исән имин булып калды, чөнки соңга калды. Ан соңга калу аны өчен яхшы булып калды икән, исән булды, әйме? Бу инде тәкъдир дигән мәсьәләсен без төгәл итеп, җиренә җиткереп, теге аңлатып алырлык нәрсә дә түгел ул. Сыр, Аллаһ Тәгалә сыры. Ләкин шәригатьтә аятлар һәм хадислар бар икән тәкъдиргә кагылышлы, анда бик кызыклы мәгълүматлар бар. Тәкъдир буенча айрым бер гыйлем бар, бүгенге көндә инде тупланган, аның буенча ядан да менә Аллаһның рәхмәте җай булса инде без бер карап алырлык бер кызыклы гыйлем ала алабыз. Кайбер вакыт теге ишетелмәгән һәм хадисләрдә әйтелеп кителгән нәрсәләр дә бар. Һәм сорауга килеп чыга. Шушы сабырлыкларны өч төрі арасында име? Кайсысы хәерлерәк, кайсысы югарырак? Нәйдә әйтеп карагыз? Гамәл гыйбадәттә сабыр итүме,
Я гүнахтан сабыр итүме, яисә тәкъдир теге авырлыклар сабыр итүме? Рамил абай. Сезнең фикер караш ничек микән? Кайсысы микән? Әрәт-харат. Кайсысы югарырак дәрәҗәсе буенча? Кайсы дәрәҗәлерәк? Кешегә карап. Шуларга то есть кайта мәсьәлә кешенең хәленә. Кеше төрле дидек бит инде. Һәм кеше төрлечә сынала. Менә кайбер кешегә теге гамәл гыйбадәттә сабырлык күрсәтү авыр булган. Менә нинди авыр, ни хәтле авырлыгы башына төшә, шушы сабырлыклар арасындагы ниләрдәме? Аның хәтле теге әҗер савабы күбрәк була. Бәлки кеше үзенең тормышында, язмышында бик каты сынылмаса да, сынау башына килмәсә дә, бик рәхәт кенә, тыныч кына яши. Сабырлык артык сабырлык соралмый, ләкин гамәл гыйбадәттә сабырлык соралган өчен теге нине. Ләкин галимләре кайберләре әйтәләр инде гамәл гыйбадәттәме, гүнахларның тыелуындамы, яисә тәкъдиренә дип әйткән вакытта гамәл гыйбадәттә булган сабырлык югарырак ди. Гүнахлардан тыелуына караганда сабырлыкка һәм тәкъдирдәге булган сабырлыкка. Ни өчен ди? Бу относительный, яме? Относительный мәсьәлә. Просто инде ахырына кадәр сабырлык турында сөйләшкәч инде бер ачыклап күкәсе килә. Ягъни гамәл гыйбадәт кылыр өчен синнән фигыль сорала. Менә үзенең гел теге этәрергә кирәк. Менә гамәл гыйбадәттә үзенең этәрергә кирәк. Шуның өчен югарырак булып кала. Чөнки гүнахтан тыелыр өчен сабырлык гүнахны эшләмәскә генә кирәк. Эшлә дигән кеше юк аны теге гүнахны просто эшләмәскә кирәк. Бер нәрсә эшлис түгел, гүнахка керәсе түгел. Шуның өчен гамәл гыйбадәттә сабыр итү теге югарырак булып калды ди. Тәкъдирдән авырлыкларга сабыр итү нишәп тагын теге гамәл гыйбадәт сабыр итү тагын югарырак дәрәҗә. Ни сәбәпле? Чөнки тәкъдирдәге авырлыкларга хочеш не хочеш шыдыйсы. Бер кайк бара алмыйсың. Түзеп яшисең. Менә анда инде вынуждены кая барасың? Менә теге шундый хәлгә төшкәнсең икән, сабыр итү соралачак инде. Инде монда гамәл гыйбадәттә үз ихтиярым белән сабыр итү дип кайбер галимләр инде менә шулай итеп теге сабырлыкның менә шушы 3 төрен менә шулай итеп теге дәрәҗәләп чыктылар инде. Һәм мисал пәйгамбәрләр инде Аллаһка шакырдылар. Инде бу гамәл гыйбадәттә сабырлык күрсәтү, аларның өстендә вазифа, дәгъват кылу, дингә шакыру, шушы пәйгамбәрләр сабырлык күрсәттеләр үзен халкын дингә шакыруында. Һәм бу сабырлык югарырак дәрәҗәдә савабы күбрәк дип әйтелә. Аюб алейхиссаламның артуына күрә сабыр итү белән чагыштырганда. Ни сәбәпле? Аюб алейхиссалам безгә мисал. Теге кимсетү яисә киметү йөзеннән түгел. Ләкин Аюб алейхиссалам теге башка кеше белән мисал китериме? Кеше ширләп ята, кеше хаста булып ята. Менә больницага киләсең, хәлләр ничек? Нишәйбез, ятабыз инде, нишәйбез инде. Берничә булмый, менә операция ясадылар, ятасы кузгалып булмый. Нәрсә эшли аласың? Берничә алмыйсың. Монда үз ихтиярым белән инде барып кешеләрне шакырырга кирәк, дәгъватларга кирәк, нәрсә генә әйтмәсләр, нинди генә бер хәлләр, әхвалләр күрәсең юк теге дәгъват кылгачтан. Ягъни монда чагыштырмача сабырлыкның дәрәҗәсе, савабы теге икенче төрлерәк дип әйтелә. Һәм шулай гарәп телендә җәмәгать сабыр итү теге 3 төрле әйтелгән сүз бар. Ас-сабру лилләх, Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итү. Ас-сабру билләх, Аллаһ ярдәме белән сабыр итү. Һәм ас-сабру ма'аллаһ, Аллаһ белән сабыр итү. Ягъни Аллаһ Таала сабыр итә, син дә сабыр итәсең дигән мәгънәдә түгел, ләкин Аллаһ белән бергә яисә шул ук бер мәгънәдә инде Аллаһның ярдәме белән инде сабыр итү. Инде буларның мәгънәсе
кіріп китә теге бер-берсенә, менә шул Аллаһ ризалыгы өчен сабыр итү, әлбәттә, Аллаһны ярату белән, Аллаһтан ризалыгы өчен була торган бер сабырлык. As-sabr billah, инде сабырлык Аллаһ ярдәме белән була дигән аңлау кирәк. Ягъни син күпме генә сабыр итсәң дә, Аллаһ Тәгалә ярдәме итмәсә, бернишли алмыйсың. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән сабырлыкка ия булып каласың, һәм хадискә эш кайта, һәм кем сабыр булырга теләсә, Аллаһ Тәгалә анарга сабырлык бирер, сабырлы итәр аны инде. Һәм инде Аллаһ белән бергә сабыр итү дигән мәгънә, ул да булса һәр даим Аллаһ Тәгалә шәригаты кушканы буенча яшәү, Аллаһ Тәгаләнең шәригаты буенча үз тормышын алып бару. Менә бу сабр, ас-сабр ма'аллаһ. Ягъни син кая гына барсаң да Аллаһ белән. Ягъни син мәсәлән теге монда да Аллаһны онытмыйсың, тегендә барсаң да Аллаһны онытмыйсың. Син теге хәлгә карап һаман үзгәрергә тормыйсың. Менә монда җай чыкты, кешенең малын урларга, юк, син анарга тимисең. Монда җай чыкты, кешене алдарга, син анарга кирмисең. Мисал өчен җәмәгать китергә була шундый нәрсә, кай бер вакыт шулай килеп чыга, кеше гөнаһ эшләргә уяла башкалар каршында, әйме? Чөнки ни өчен сәбәпле? Чөнки моның атасы янында, әнисе янында, туганнары янында, моны бөтенесе теге авылда белеп тора. Менә бу беренче эшли башласа, иртәгә сүзе чыга. Аһа, шуны хәтта малай нәрсә, моны малай нәрсә эшләп йөрде. Кай бер вакыт теге авылларда элегрәк шуны әйтәләр иде. Моны малай кара, мондый әйберләр эшләп йөри. Сүзе тарала. Икенче теге хур булмаска дип, шундый теге әшәке начар әйберләрне, эшләрне эшләргә уялып тора. Ләкин шәһәргә чыгып китә. Всё. Кәбәшә этне баудан ышкындырдылар. Китә анда. Нәрсә генә китми. Чөнки бит инде аны теге Аллаһ Тәгалә күрә, Аллаһ белән бергә яшәү дигән нәрсә төшенчә булмагачтыннан, бу инде теге мин янда кем бүгенге нәрсә әйтер кеше? Нәрсә бер кем белми, бер кем күрми. Аллаһ күрә дигән мәгънә төшенчә юк буның. И китә бүтән теге бузыклык, китә бүтән әшәкелек. Менә андый мәсьәләдә мусульман кеше үзгәрми. Аллаһ белән бергә ул. Сабырлык аны Аллаһ белән бергә. Авылда да ул шулык мусульман, шәһәрдә дә шулык ул мусульман. Юсуф хәзрәт әйтмешли бер вагызында, мәчеттә дә ул мусульман, базарда да ул мусульман. Безнең нәрсә килеп чыга күп вакыт? Мәчеттә мусульман, намаз укый, нитә базарга баргач, нәрсә? Акча эшләр өчен алдау китте теге. Теге булай итә, тегеләй итә, Аллаһ сакласын. То есть теге кешеләр белән дә мусульман булып калырга тиешсеңме? Әхлак теге холык шулык булырга тиешле. Теге мәчеттә генә матур булып, җәмгыятьтә теге ямсыз булуы кирәк түгел. Шуның өчен дә сабырлыгын да шунара күрә үзгәрмәсен. Авылында да сабыр итәсе, шәһәргә килеп төшсәң дә сабыр итәсе. Менә шуны теге сабру ма'алла дип әйтелә инде. Сабырлыкка ничек ия булырга соң? Теге әйтик, мәсәлән, барманы теге үзен бирап, теге ярдәм итә торган адамлар. Бар. Иң беренче гыйлем кирәк. Сабырлыкка нинди вәгъдә ителгән әҗр савап алынса кеше белеп калса, хадисләрен, аятларын, әйме? Аны бит инде шушы авырлыкны күтәрү күпкә җиңел булып кала. Аннары гамәлдә дип әйткән вакытта, теге гөнаһка чумып китмәс өчен алдан ук менә шушыны теге гөнаһка алып баратын юлны кисәтеп, диясә мәсәлән, туктатасы. Ул мәсьәләдә безнең өчен бик гыйбрәтле бер хадис бар. Аны искә төшерергә була. Ул хадистә инде менә карагыз, әйме? Җәмгыятьтә яшәү дигән мәсьәлә. Кем белән яшисең? Кем синең дус? Шуның белән нәрсә? Шуны җырлыйсың диләр бит инде. Менә хадистә ничек бер кеше бар иде. Ул нәрсә дип әйтте? Теге утыручы булып йөрде ул. Теге бүгенге көндә безнең современный сүз белән киллер. Ничә кешене үтерде? 99 кешене үтергән бу. Бу нинди кеше булырга кирәк, әйме? Аллаһ сакласын инде, кешене үтерүдән, кешене хак канлардан,
Кеше жаны иң кадерле нәрсә. Без аны кагылырга берни хакыбыз да юк. Монда кеше 99 кешене бәргән дә үтергән. Хадистә аңлатылмаган. Нишәгән улларны теге талап үтерде микән, нишәде микән? Но мин бер әйтәм, киллер инде бу. Башка нәрсә дип әйтәсем, әйме? Ярар. Монарга да Аллаһ Тәгалә бит күңелгә салган бит тәүбә. Бу күңеле белән нишли? Сожаление килеп чыга. Теге нитә баш тәүбә бар микән, кемне сора микән? Кемнен теге белешергә микән? Миңа берәр теге җай бар микән сонда Аллаһ Тәгалә гафулына, мәгъфирәтенә ия булырга. Һәм сорый кешеләр арасында. Бу хадис үзе бер аерым дәрес, әйме? Кешеләр монарга күрсәтә, менә шундый җирлектә гамәл гыйбадәттә гыйбадәтчән кеше бар. Гыйбадәтчән кеше бар. Яни беренче ул гыйбадәтчән кеше белән очраша, габид белән, абид. Аннары алим белән очраша, гыйлем иясе белән очраша, әйме? Шунда галим әйтәләр, кара аермасы, әйме? Гамәл гыйбадәттә булуы мөмкин, гыйлем булмаса, гамәл гыйбадәттән әрәм китүе бар. Бу монардан сорый, миңа тәүбә бармы? 99 кешене үтердем. Айда син нинди тәүбә? Нинди тәүбә? Аллаһ Тәгалә ничек сиңа гафу итәргә мөмкин? Мөмкин түгел. Яни моның җитәрлек гыйлеме булмагачтан гамәл гыйбадәттә гыйбадәтчән, җитәрлек гыйлеме булмады. Бу теге нәрсә? Ярар, 100 итәбез. Как раз бер кеше җитмейди. 100 копилкага, әйме? Монарга үтерү җиңел, потому что 99 кешене үтергәннән соң бу действительно профессионал инде бу. Бу 100 итеп куя. Ядан да күңелнең нисе бар. Аллаһка кайтуы бар. Ядан сорый бит. Онара бу юлы инде күрсәтәләр алим кешегә, әйме? Алим кеше янына баргач, әйтә, бар мия тәүбә? Бар ди. Тәүбә итә Аллаһ Тәгалә тәүбәңне кабул итүе мөмкин. Аллаһ Тәгалә гафу сора, ни өчен син тәүбә кабул ителмәссең, нишәп шулай шекләнәсең? Тәүбә ит, Аллаһка кайт, калдыр бу эшләрне, әйме? Диештеннән шунда бу монарга нинди насихат бирә? Әйтә, ләкин син үзең яшәгән җирлектә калма ди. Чөнки анда бузыклык, әшәкелек. Син тәүбә итсәң дә, әйме? Тәүбә итсәң дә, Аллаһка кайтсаң да, әйме? Бузыклык, әшәкелек арасында яшәгәчтеннән син яңадан шушы юлга нәрсә? Шушы бузыклыкка, әшәкелеккә төшәсең. Син андый җирдә яшәмә, син ул җирдән чыгып кит. Менә анда бер җир бар, анда изгилектә, диндар, гыйбадәттә, гамәл гыйбадәттә дин тотучылар, менә шундый бер яхшы җиргә чыгып кит инде. Менә монда моны калдыр, моны чыгып кит. Моның нәрсә? Юл уртасында инде үлем килеп җитә, фәрештәләр килә. Газап фәрештәләр, рәхмәт фәрештәләр килә. Бу Аллаһ Тәгалә тарафыннан бит инде. Аллаһ Тәгалә белә бит инде. Булар үзара ниши башлый? Тартылыша башлый. Моны нишәтергә дип инде. Һәм әйтелә, кайсы якка, теге, кайсы җирлеккә якынрак шушы әһелләреннән була дигән. Әгәр тегесеннән чыгып җипмәгән булса, значит тегеләрдән дип саунала. Моны җәһәннәмгә ыргытасы икән. Әгәр изге җирлектә яшәүчеләргә якын булса ди, значит бу инде тәүбә кылды, тәүбәсе кабул булачак. Инде Аллаһ Тәгалә каршында инде гөнаһысы гафу ителеп, инде хисабы хәтта авыр булмас. Һәм башка бер риваятта нәрсә ди? Һәм фәрештәләр саныйлар ди, һәм ул шушы үзен ниятләгән яхшы җиргә баруны якынрак булып кала инде. Башка риваяттә Аллаһ Тәгалә әмере белән нишә ди? Җире үзе якынлаша, җире якынлаша монарга. Рәхмәт әһелләреннән дә булсын дип. Шуның өчен дә менә үзебезнең гөнаһка кайбер вакыт безнең тирәдәге мөхит тәэсир итүе мөмкин. Шушы мөхиткә игътибар итәсе. Менә бүгенге көндә без Аллаһның рәхмәте белән алхамдулилла диндә безнең мөхит теге диндар мөхит име, ләкин һәрбер кешенең андый түгел шул. Төрле җирдә яши, кайбер вакыт теге урамлары белән, кайбер вакыт авыллары белән, бәлки кайбер вакыт җирлекләре белән теге бик каты сынала инде, авырлыкларга кала. Инде Аллаһ Тәгалә үзен ярдәм бирсен.
безне шушы тирәдәге мөхитне дөрес итеп дөрестләргә һәм шушы диндәр булып яшәргә насыйп итсә иде. Һәм шулардан да берсе ул да булса уйлау, фикерләү. Кайчан син сабырлык күрсәтәсеңме? Син бит нәрсә өчен эшлисең аны? Нәрсә өчен эшлисең? Уй фикерен булсын. Аллаһ Тәгалә тарафыннан шушы дөнья бик тиз китәчәк. Әҗере калачак. Аллаһ Тәгалә бийеклеген онытма. Шушы теге сабыр итүне сиңа җиңеләйтәчәк. Һәм дуга. Аллаһ Тәгалә безгә сабыр итүчеләрдән насыйп итсә иде дип инде. Шулай булачнан инде сабырлык инде ул теге как навык дигән сымак карап чыгарга була инде. Шундый можно, нужно теге развивать итәргә була инде. Без шуның белән әлегә шушы дәресебезне инде туктатырбыз. Икенче Алла берсә дәрескә, өченче дәрес булачак инде ул. Аллаһ Тәгаләнең ас-сабур дигән, сабыр итүче дигән бер исем сыйфаты бар. Иншаллаһ киләсе дәресебездә дәвам итәчәкбез. Ва саллаллаһу аля набийина Мухаммад ва аля алихи ва асхабихи аҗмаин. Аллаһның рәхмәте яусын. Җазакумуллаһу хайран.